Исәнмесез, TMTV каналын яратып караучы дуслар. Сезнең белән без Рафина Ганиуллина Һәм Разил Камалов. Эфирда топ клип тапшыруы. Димәк, без атнаның иң яхшы клипларын баралауны башлыйбыз. Матурым 19 февральдә нәрсә була әле? Балалар премиясын тапшыру тантанасы. Нәни йолдызчыклар, популяр артистлар белән җырлаячаклар. Сезне дә әлеге тамашага чакырабыз. Сәйдәш мәдәният үзәге, яшь чикләве юк. Yaşarın şiirde, tiksin direk, tiksin diye, dibe yürek. Yaşarın şiirde, tiksin direk. Bürülende jullu yazlar jitkende Almaların özerişin gözüne girek tüterge Tiksin diye dibe yürek Yaşarın şiirde tiksin direk Tiksin diye dibe yürek Yaşarın şiirde tiksin direk Başarıla matürüller üsseyemle şeylerine Şevşekleri atsın için sular girek siberge Tiksin diye dibe yürek Yaşarın şiirde tiksin direk Tiksin diye dibe yürek Yaşarın şiirde tiksin direk Taşlar irten sayrı kunu dalga direkte Kış günelin anlar için mınlar girek yürekte Tiksin diye dibe yürek Yaşarın şiirde tiksin direk Tiksin diye dibe yürek Yaşarın şiirde tiksin direk Biz davam etib сүзне матур, җырлы гаилә Марат Галимов һәм Линара Батталовга тапшырабыз. Инде менә нишәнче атна рәттән бөтен кеше дә кызыга аларның клипларын карыйлар. Бүген дә әлеге гамәлебезне дәвам итик, карыйк, сыкланыйк.
TMTV каналының яңалыкларын беренчеләр рәтендә булып беләсең киләме? Алайса безгә кушыл. Telegram, ВКонтакте, YouTube рәсми сайт. Биредә җырчылар турында соңгы яңалыкларны укый аласың. Уен конкурсларда катнашып бүләкләр ота аласың. Күңелемдә бер нур булып кал, сүнмәдә, кабынмада, хисләреңне йөгәнләдә, юксынма, сагынмада. Син һаман да сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Син һаман да сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Күңелемдә бер тамчы нур, сүнмидә, кабынмыйда, минем өчен һаман да сер югалмый, табылмыйда. Син һаман да сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Син һаман да сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Тормышымда моң булып кал, онытылмада, югалмада, Аңла минем хәлләремне, җан авазын тыңла. Син һаман да сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Син һаман да сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Син һаман да сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Син һаман да сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Радив Зарипов яңа ел корпоративларында эшләп тә күрсәткән икән. Әйе, көн сайын үзенең моңлы тавышы белән тамашачыларны сөендергән. Хәзер инде бераз ял итеп, концертларына да әзерләнә башлый ул.
Zo'rdan zo'r urinishlar senga tileymiz Radif. Mana bik qotta sening klipni qaraysi kelar. Shunga ko'ra biz qari turamiz hali ham. Tongdan turib chiqdim o'rmonlarga, to'xtab tingladim kakuk tovushin. Sanama shu kakuk g'imir minutlarim, biz bit ali yashab to'ymadik. Sanama shu kakuk g'imir minutlarim, biz bit ali yashab to'ymadik. Balqay ing motor mali dünyanın yemi. Sanama şikakuk ömür minutların, biz bit eli yaşap duymadık. Sanama şikakuk ömür minutların, yaktı mizgillerine eli uzmadı. Rabbim şul kadar yaşar biz, ni bulsa da Xuday kulanda. Sanama şikakuk ömür minutların, biz bit eli yaşap duymadık. Sanama şikakuk ömür minutların, biz bit eli yaşap duymadık. Sanama şikakuk ömür minutların, yaktı mizgilini eli uzmadık. Biz bit eli yaşap duymadık. Илгәрәйнең яңалыклары ничек анда? Бар да шулай ук, барысы да яхшы, Аллага шөкер ди. Концертлар, мәҗлесләр, чаралар, кыскасы иҗат гөрли. Шулай булагына күрсен. Илгәрәйнең иҗатын күпләр ярата, шуңа күрә хәзер аларны сөендереп, аның клибын кушып җибәрәбез. Бик теләп игътибарларны экраннарга юнәлтик. Зәңгәр күкне иннәр иде, кешедә канат булса. Ялгышларсыз яшәр иде, тигез юллар үтәр иде, язмышын үзе язса. Яратсаң үзең китмисең, яратсаң бәхет телисең, үзеңнән киткәннәргә. Йөрәк берне кабул иткән, тик ул гына түргә үткән, юл ягып бүтәннәргә.
ışramasa Qarlar yağsa to'nar edi Jil iskanda sınar edi Yüragi yaratmasa Yaratsan o'zing yetmaysan Yaratsan baxit tilaysan O'zingdan ketganlarga Yürek birini qabul etgan Tek ulg'ina to'rga o'tgan Yo'l yopiq bo'tanlarga Qышкы күңел ачуларының иң шәпләренең берсе ул балыкка йөрү. Белмим, нәрсәсен табасыздыр инде шуның. Балыкны алып кайтып кыздырып ашагач, хатыннарның елмаюлы йөзләре сөендерә матурым. Менә сүз уңайыннан Айдар Тимербаев та кышкы балыкка йөрүне бик ярата икән. Әле күптән түгел генә барып кайткан. Бар җиргә дә өлгерә инде ул. Бүген дә хит парадта үзенең лаеклы урынын яулап алды. Әфәрин Айдар абый. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим Әле сиңа, әле үземә Нигә яшьлек язы күрештереп калды Икебезне бары бер генә Син кайларда җаным, гомер үткән саен Сагынамын сине тагында Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп Кайтарасым килә яныма Син кайларда җаным, гомер үткән саен Сагынамын сине тагында Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп Кайтарасым килә яныма Bir күрештек бары, ләкин истә калды Күз алдымнан китми карашың Эх, нигә без нигә уйламаган бердә Йөрәкләрнең ярсы яннасын Син кайларда җаным, гомер үткән саен Сагынамын сине тагында Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп Кайтарасым килә яныма Кайларда син бүген күрен, әле күрен Булыр иде, бәлки аңлашып Оныттырылып түгел, әле дә бит күңел Синең янда йөри адашып Син кайларда җаным, гомер үткән саен Сагынамын сине тагында Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп
Кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Кайтарасым килә яныма. Фазлыевларның яңалыклары бик күп. Алар концертларын уңышлы гына дәвам итәләр һәм шулай ук бик матур җырлары да чыккан. Исеме дә шундый матур. Уштики кызым. Уштики дип атала. Ә бүген хит-парадта Азат үзе генә катнаша һәм һәр вакыттагыча үз урынын яулап алды. Котлыйбыз һәм сүзне үзенә тапшырабыз. Ничек матур башланды бит тәүге очрашу. Уйламаган, көтмәгәндә безнең танышу. Үзең ничек онытасың ялыкын хисләрне? Сине миңа якын айткан айлы кичләрне. Kaldırma, yatlarına kaldırma. Yalnızımdı, utlarına yandırma. Seni kaldırma, yatlarına kaldırma. Yalnızımdı, utlarına yandırma. Yıldız sanap, uynap gülgen bәхетле şaklar. Mizgillerine bәхет etken kaynar kışaklar. Үзең ничек онытасың ялыкын хисләрне? Сине миңа якын айткан айлы кичләрне. Сине калдырма, ятларга калдырма. Ялгызымны утlarına yandırma. Seni kaldırma, yatlarına kaldırma. Yalgızımdı, utlarına yandırma.
Рафина Мирзановларның яңалыклары нинди икән? Әллә ни яңалыклары юк, иҗат итәләр, җырлар яздыралар һәм авылга кайтып якыннарына ярдәм итәргә дә онытмыйлар. Ә без аларның клиплары топ клип хит парадында икәнен онытмыйбыз. Бергәләп карап китик. Ул болытлар хәзер юктыр инде. Юктыр нәкъ мин карап ятканы. Бала чакның хыяллары төсле зәңгәр күктән болыт акканын бармы синең карап ятканың? Ә минем бар. Olmaz bir romantik indisi. Карагыз әле, дөрестән дә элек кешеләр шушылай торып капка каршында сөйләшеп утырганнар дип әйтәләр. Дип әйтәләр ди. Мин күрдем ул вакытларны. Мин бит синнән 10 яшькә зуррак. Алайсам сезгә тигез катлап теләп булмый икән инде. Шуннан да без картайгачтан ниндирәк булырбыз микән ул? Нормаль булырбыз. Әнә Генабый Флюрападан 10 яшькә зуррак. Бер дигән яшәп бит ул. Күзлегем кая минем? Күзлегем кая минем? Кая минем күзлегем? Гена. Күзлегем кайда минем? Монда икән бит күзлегем. Мин сиңа машина табып куярга кушкан идем. Фотосессияга таптыңмы? Бәхет үзе коча бүген иңемнән, матур сүзләр ишетәм диңемнән. Син гомергә булсаң иде янымда, урын түрдән булыр бәгым җанымда. Җанымда, яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Улдыр хәлең ничек диеп сораучы, төшләремне гел яхшыга юраучы. Мин бәхетле гади сүздән шул гына, андый сүзләр әйтә ала ул гына. Яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Яннарымда ул булганда ялгына, яннарымда ул булганда ялгына. Ярты сүздән күңелемне аңлый ул, Йөрәгемә һичбер яра салмый ул. әйтерсең лә без кавышкан күптәннән, без бәхетле, бәхет безне көткәннән. Яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. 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 Яннарымда ул булганда ялгына, яннарымда ул булганда ялгына. TMTV каналында топ клип хит парады дәвам итә. Алдагы резидентыбыз Илнар Сайфиев. Илнарның яңалыкларына килгәндә, иҗаты гөрләп бара. Тамашачыларга яңа продукт әзерли икән ул. Без аңа уңышлар теләп, шәп клибен карарга күчәбез. Игътибар экраннарга.
Bir күрүдә гашык иттең мине, күз алдымнан бер дә китмисең. Көне төне сине генә уйлыйм, ә син нигә мине күрмисең? Кабул ит дип минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Кабул ит дип минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Төшләремә минем син керәсең, ай йолдызым булып янасың. Ишет мине шушы дөньяларга, минем өчен син бит тугансың. Кабул ит дип минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Кабул ит дип минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Синнән башка беркем кирәк түгел, сине генә мин бит яратам. Бәхетемне таптым дияр идем, син дә мине әгәр яратсаң. Кабул ит дип минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Кабул ит дип минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Кабул ит дип минем сөюемне. Матурым, 19 февральда нәрсә була әлемдә? Балалар премиясын тапшыру тантанасы. Нәни йолдызчыклар, популяр артистлар белән җырлаячаклар. Сезне дә әлеге тамашага чакырабыз. Сәйдәш мәдәният үзәге, яшь чикләве юк. Жир йөзләре түгәрәк, Оша җирдә күбәләк. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Сөйгеләре кирәк, булчы кемгәдер бүләк. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска диләр, озак яшәгәннәре бик сирәк. Гөлдән гөлгә сөенеп, кунып яшь
Лия Шамсина һәм Артур Маузер һәр вакыттагыча эшлиләр. Шуның белән бер рәттән ялда итәләр. Әйе, әле бит сәяхәт итәргә дә онытмыйлар. Татар эстрадасының яшь гаилә дуэтына уңышлар теләп, туйларыннан матур мизгелләрне карап узабыз. Әйе, сүз сезгә. Күктәнге бүләк иде, хәзер генә ачылды. Синең кулыңда тартма, һәм уйларың буталды. Кай вакыт шулай була, әйе. Уеннан уймак чыга, әйе. Мәхәббәт бик вакытка, әйе. Hiç de boysunarga telemi berde. Yaşaysın sulaysın, diren suluş olup. Deşmiysen oynaysın, süyüvenden gülüp. Bit sen anlaysın, eye eye eye. Süyünsüz anlaysın, yaşay olmaysın. Yürek ütmedi. Yazılgan eser, okulla xoda bilen. Таушалган кагаз битләр, нәфсине тасвир итә. Кай вакыт шулай була, әйе. Уеннан уймак чыга, әйе. Мәхәббәт бик вакытка, әйе. Hiç de boysunarga telemi berde. Yaşaysın sulaysın, diren suluş olup. Deşmiysen oynaysın, süyüvenden gülüp. Bit sen anlaysın, eye eye eye. Süyünsüz olmaysın, yaşay olmaysın. Yaşaysın sulaysın, diren suluş olup. Deşmiysen oynaysın, süyüvenden gülüp. Bit sen anlaysın, eye eye eye. Süyünsüz olmaysın, yaşay olmaysın. Yürek ütmedi. Ринат Шихаповның яңакларына килгәндә, матур гына иҗат итә, яңа җырлар туплый. Бик тиздән яңа җыры белән дә сөендерер әле бәлки. Без сабыр гына көтик, көткән арада биетә торган клибын карап алыйк. Игътибар экраннарга.
карасам йылмайтам, бер карасам жырлатам. Бер карасам биетем, бер карасам күлдертем, баскан жерден уддырлатам, идәннәрне селкетем. Бер, ике, өч, әйдә башлыйк икебез, синдә миндә улда, әйдә бергә биебез. Бер, ике, өч, әйдә башлыйк икебез, синдә миндә улда, әйдә бергә биебез. Син үзеңдә күрәсең, хисләремне сизәсең, күңелемне күтәрәсең, янәшәмдә биерсең. Сихрләде карашың, нәкъ үзеңә караттың, сайлаган пар канатым, сине генә яраттым. Бер, ике, өч, әйдә башлыйк икебез, синдә миндә улда, әйдә бергә биебез. Бер, ике, өч, әйдә башлыйк икебез, синдә миндә улда, әйдә бергә биебез. Карасагыз миңа, кич бирәсез җаныма, кушылыгыз җырларга, күмегез алкышларга. Әйдә калышма, кушыл әйдә җырларга, шәп кәеф дус туганга, бергә булганда. Бер, ике, өч, әйдә башлыйк икебез, синдә миндә улда, әйдә бергә биебез. Бер, ике, өч, әйдә башлыйк икебез, синдә миндә улда, әйдә бергә биебез. Башлыйк икебез, синдә миндә улда, әйдә бергә биебез. Бер, ике, өч, әйдә башлыйк икебез, синдә миндә улда, әйдә бергә биебез. Синдә миндә улда, әйдә бергә биебез. Чираттагы резидентлар Оммаш төркеме һәм Илгиз Шайхразиев. Ә син беләсеңме соң, Илгиз яхшы җырчы гына түгел, әле бик шәп актер да икән. Чынлап. Каян чыгып әйтәсең? Соң президент чыршысында ул Татнефть арена сәхнәсендә аюны уйнады беләсең килсә. Охо, афәрин дип әйтеп, аларның клипларын кушып җибәрик әле. Калышмый атлап барам, аның тыйнаклыгыннан мин үзем сүзсез калам. Карашыннан көчен тоям, татар иле күгендә йолдыз булып ян. Бәлки күңелемдә
Сезләргә иң кайнар теләк синең турында күбрәк белергә кирәк. Кем кызы буласың, кимдән сорыйсың, йөрәгем сөюгә тансык, hey, татар кызы. Кем кызы буласың, кимдән сорыйсың, йөрәгем сөюгә тансык, hey, татар кызы. Тынытларында бүгін бар дөньяны оныткан ул, әйдә туктама, дәвам итсен, барсы да шулай гел. Кем кызы буласың, кимдән сорыйсың, йөрәгем сөюгә тансык, hey, татар кызы. Кем кызы буласың, кимдән сорыйсың, йөрәгем сөюгә тансык, hey, татар кызы. Кем кызы буласың, кимдән сорыйсың, йөрәгем сөюгә тансык, hey, татар кызы. Кем кызы буласың, кимдән сорыйсың, йөрәгем сөюгә тансык, hey, татар кызы. Дуслар, кемнәр әле белми, җырчыларыбыз өчен телеканалыбызның tmtv.tatar сайтына кереп тавыш бирергә мөмкин. Керегез, күрегез һәм яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез. Алар сезнең теләкне һәм гадел бәяне көтә. Елмайган ясьләр югалды, хәзер калтырап әсәләр. Максуди күзләр нигә кирәк иде яралы сүзләр. Тирән яра әле яңа, ләкин аңа юк дәва. Уйлана җаным төннән, уйлана үкенен, эзли юлларын, сөюнең серен. Сагынам кирәк, сагына йөрәк, акылайда җанга юк, оныта алмый бары ул. Әйләнә туктамый, мәхәббәткә кайда юк. Кабат икәүтәнен мин һәм уйлар, өзелә йөрәк сагына. Аңлый мине төнен бары айгына. Нигә киләсең төшемдә яныма? Өнемдә юк, сагыш жуды җанымда. Уйлана җаным төннән, елмайган ясьләр югалды, хәзер калтырап әсәләр. Уйлана җаным төннән, максуди күзләр нигә кирәк иде яралы сүзләр. Тирән яра әле яңа, ләкин аңа юк дәва. Уйлана җаным төннән, уйлана үкенен, эзли юлларын, сөюнең серен. Сагынам кирәк, сагына йөрәк, акылайда җанга юк, оныта алмый бары ул. Әйләнә туктамый, мәхәббәткә кайда юк.
хит парадның ахырына да якынлашабыз икән бит моторым. Әлеге әйдә барлык катнашучыларны искә төшереп алыйк әле. Yaşap duymadık sana aşık ekük ömür minutların biz bitene yaşap duymadık. Yaratsan özün gitmeyse, yaratsan bəxət diliysen, özündən gitkenlerge. Sin koylarda canım, ömür ötken sayın, sağınamın seni dağında. Son bulsa da görüp, bütünleyge deyip, qaytarasım kile yanıma. Seni kaldırma, yazlarına kaldırma. Yalnızımdı, utlarına yandırma. Seni kaldırma, yazlarına kaldırma. Yalnızımdı, utlarına yandırma. Yanlarımda ul bulğanda yalğına, özgermiş yaşunday bulup qalğına. Yanlarımda ul bulğanda yalğına, özgermiş yaşunday bulup qalğına. Kabul edip benim sevemne, min suzamın sina kulağımna. Senin bilen birge jitekleşip. Belekler günleri kıska bilir, uzak yaşayanları bik siler. Gülden gülge suyunub, konup yaşı, kubelek, kubelek, kubelek. Koy vakit şulay bola, eye. Oyundan aymakşıga, eye. Мәхәббәтик вакытка, eye. Hiç de boysunarga теләми бердә. Bir, iki, üç, eyde başlayık ikimiz. Sinde minde oldu, eyde birge birge biyimiz. Bir, iki, üç, eyde başlayık ikimiz.
canım tenen Kullanım kenin Esli yolların Suyunun seren Sağınım gerek Sağına yürek Білесіңме, Рәзил, социаль челтәрләрдә Ильвинаның постларын уку үзе бер рәхәтлек бирә дип әйтиммесең. Нәрсәләр турында яза инде ул? Төрле нәрсәләр турында иң мөһиме укырга җиңел. Шулай ук җырлаганда тыңлавы да рәхәт бит. Ильвинаны мактадык та, мактадык. Хәзер клибын да карап узыйк инде. Min yarattım Hıyallarım kuper urdu Kırmış kuper Eytirsinler nazgatırdı Tatlı sözler Jiller bulup irkeledi Suğa saldı Sağış digen jilkenlerine Min yarattım Yaratamın hamam Süyüden neysen Bulup jirgen tamam Işanmasam Yüreğimden sıra Min yarattım Yaratasım kilip durar Işanmasam yüreğimden sıra Min yarattım Işınmağan idi canım Suyu utra Ortasında basıp kaldım Uğradılar Yak yağımlı şeşkegler Koyanımda Tibrettiler kaynar tüner Min yarattım Yaratamın hamam Suyudan neysen Bulup jirgen tamam Işanmasam Yüreğimden sıra Min yarattım Yaratasım kilip durar Işanmasam yüreğimden sıra Işanmasam yüreğimden sıra Beni yarattı Yaratılım edi şınlap Dağız jırı kulağımda Tırdı şınlap Min yarattım Yaratamın hamam Suyudan neysen Bulup jirgen tamam Işanmasam Yüreğimden sıra Min yarattım Yaratasım kilip durar Işanmasam yüreğimden sıra Җиңүчебезне тәбриклибез һәм топ кип тапшыруы буйлап чираттагы сәяхәтебезне йомгаклыйбыз. Безнең белән 1 сәгать дәвамында җырчыларыбызга лаеклы урыннарны тапшырырга ярдәм иткәнегез өчен зур рәхмәт. Сезнең белән булдык без Рәзил Камалов Һәм Рафина Ганиуллина. киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.